Лә илаһа иллаллаһ, карамагыз әзенә. Лә илаһа иллаллаһ, мәңге бетмәс хәзинә. Мәрҗани мәчетенең мөнәҗәтләр ансамбле. Менә бөтенебез дә шуннан. Мөнәҗәтләр ансамбле кайчаннан бирле эшләп килә? Бер елдан артык уже эшләп килә. Без Болгарда да чыгыш ясадык. Менә дини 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 бәйрәмнәр үткәргәндә без актив катнашабыз. Безнең руководителебез Гөлзада апа Сафиуллина, халык артисты Гөлзада апа Сафиуллина. Ул безгә мөнәҗәтләрне шул хәтле өйрәтә, аңлата, җырлата. Бу чара икенче тапкыр. Узган елы без үткәргәндә безнең көн дә салкын иде, җил дә иде, яңгыр да иде, бик көн начар. Әмма ләкин кеше бик күп булды. Шуннан соң менә бу чарадан соң бик күп кешенең тәкъдимнәре булды. Әйе, тагын үткәрик, бик әйбәт булды, бик күңелле булды дип. Менә бүген менә иртәгә Корбан гаете булса да, бүген эш көне булса да, күпме кеше җыелды, күпме халык җыелды. Барысы да бәйрәм итәләр, барысы да күңелен ачалар, бер-берсенә аралашалар, бер-берсенә әйтеп шунда бу бәйрәмдә очраштылар. Менә бу безгә дә бик зур бәйрәм. Мы ждем всех, давайте танцевать вместе. Кто готов? Выходите к нам. Выходите, не стесняйтесь. А все остальные аплодируют, раз вы танцуете. Исхуҗа, Хәсән, Вәлиулла, Гомәр. Без нәселебезне ике яклап өйрәндек, әти ягыннан да, әнием ягыннан да өйрәндек. Элгәре бит кияүгә киткәндә дә димләгәннәр, җиде бабасына кадәр белергә, белергә кирәк дигәннәр. Ә нәселдә бит беленә менә барыбер характер кешенең кем икәнлеге, нинди икәнлеге, ул бит каннан беленә. Шуңа күрә нәсел үзебезнең не тамырларыбызны, без кемнән, каян килгән, без аларны белергә тиеш. Шәҗәрә туплау кыенмы? Күпме вакыт сарыф итә? Безнең бер ел вакыт үтте шәҗәрә туплау өчен. Сез үзегез кайсы яктан? Мин үзем Чүпрәле районы Яңа Ишә авылыннан. Ә монда үзегезнең туганнарыгызны алып килмәдегезме? Бер туган сеңлем бар монда. Ә сез, апа, үзегезнең шәҗәрәгезне тупладыгызмы? Туплап бетермәгән әле. Ләкин шөгыльләнәсез. Мондый бәйрәмнәр кирәк дип уйлыйсызмы? Без Түбән Кама шәһәреннән килдек. Әмир, Адилә, Лилияна, Камилә, оныгым. Шәҗәрә бәйрәме сезнең өчен ул нәрсә? Ул безнең өчен гаиләбезнең җыеп тора торган бер бәйләме. Бу мәйданда исә балалар өчен Сабантуй бәйрәме уза. Балалар бик актив катнашалар. Бу тылсымлы бер почмак, беләсезме? Балалар монда үзләренең иҗатларын алып киләләр. Кем нинди рәсем, үзе ничек күрә рәсемне, шулай дип ясый. Күрегез әле, шундый матур, шундый матур шәҗәрәләрне ясыйлар. Менә бу балаларның бит инде шәҗәрәне белү, нәсел агачын белү, бу бит инде бик зур, бик зур әйбер. И, кызым, кая нинди рәсем ясадың? Субханалла, машалла. Менә бит нинди матур рәсем ясаган. Кемнәр болар, кызым? Кемнәр белән килдегез шәҗәрә бәйрәменә? Уларым белән килдек. Һәр ирендә килергә тиеш, әни белән дә килдек. Үзегез белән таныштырсагыз, сез кем буласыз? Балаларыгыз да шәҗәрә ясадымы әллә? Күрсәтсәгез иде, ничек ясадылар? Арслан, күрсәтәсеңме? Элек бит инде электр лампасы булмаган вакытларда менә шушындый лампалар яктырып торган. Менә балалар аны сорыйлар, нәрсә бу дип без аларга аңлатабыз. Менә алар хәзер күрәсезме, рәхәтләнеп рәсем ясыйлар. Без монда менә шундый Төрле-төрле значоклар бар. Балаларга, кызларга да, малайларга да без рәсемлибез аны акриловый краска белән. Һәм буйыбыз шундый матур блестка белән һәм стразлар белән матурайтабыз да. Бу мастер-класс. Бәйрәм шундый әйбәт бара, җырлар, биюләр белән шулай итеп. Базга төштек, май ашадык, ләкә бердек, бал ашадык, анда авызыңны ач. Нишләтәбез Алсуны? Биетәбез. Биетәбез, әйдәгез. Какая красивая девочка танцует. Давайте поаплодируем, друзья мои! Вечерние игры здесь у нас на фестивале. Минем гаиләдә 14 кеше. 3 балам, 2 кызым, 1 улым. Оныкларым алтау. Тормыш иптәшем белән шулай бергә-бергә Гает бәйрәмнәрен, Корбан бәйрәмнәрен, Сабантуй бәйрәмен менә кызларым белән үзебезнең ишегалдында бергәләп үткәрдек. Шундый күңелле бәйрәм булды. Менә бүген дә шундый матур бәйрәмгә чакырганыгыз өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, сез кайсы яклардан? Без Түбән Кама районы Кызыл Чапчак авылыннан килдек. Гаиләгез белән таныштырсагыз иде, исемнәрегез ничек? Тормыш иптәшем Әнәс. Сезнең исем? Минем исемем Рушания. Вы сделаете это, Уртанчы друзья. кызым Ваши Андыш, аплодисменты киявем наши Илшат, Спасибо, зур друзья. оныгым Камилә, Продолжаем оныгым Ислам, кечкенә оныгым Әмир, уртанчы оныкчыгым Адилә, Республики Татарстан. Татар традицияләрен дә торгызу өлкәсендә эшлисез. Хәтта гаиләгез белән Сабантуйлар да уздыргансыз икән. Сөйләгез әле. Без карантин вакытында ишегалдында туганнарыбыз, кода-кодагыйларыбыз, улларыбыз, киленнәребез белән бергәләп Сабантуй бәйрәме уздырдык. Балаларыбыз рәхәтләнеп ярыштылар, җырладылар, биеделәр. Бу шәҗәрә бәйрәмнәре кирәк дип уйлыйсызмы? Кирәк дип уйлыйбыз. Киләчәгебез, балаларыбыз үзләребезне, үзебезнең бабайларыбызны, әбиләребезне. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Про того гостя, про которого Лилия Олеговна әйтте, такая, күрдем, менә карагыз әле. Миңа карый, да, вот и сквозь меня видит, и говорит, кунакны чакырам хәзер, да? Менә Шәҗәрә туплау кирәк дип уйлыйсызмы? Конечно, кирәк. Ә сез үзегезнең шәҗәрәгезне төзедегезме? Бар, минем шәҗәрәм 12 буынга кадәр. Субханалла, машалла. Минем үзем Әтнә районы Ылымәнгә дигән авылдан. И вот безнең әтием ягыннан, әбием ягыннан без 12 буынга кадәр шәҗәрә. Шәҗәрәнең темага кереше ул гадәти бер кызыксынудан башланды. Кемнәр булган минем бабайлар, кайчан туганнар, аларның исемнәре ничек? Минем нәселем зур нәсел, шактый тирәнгә киткән. Рысай дигән бабайдан башладык. Рысай ул бәхетле дигән сүзне аңлата. Авылга иң беренче килгән бабалар 1620 еллар тирәсендә туганнар. Алар Персут буена, Саба якларыннан, Мишә якларыннан, Чукындырудан качып килгәннәр һәм шушында урнашканнар. Һәм 17 гасыр башыннан бирле шушында яшиләр. Бу бәйрәмгә балалары белән дә килгәннәр. Исәнмесез? Кайдан килдегез? Без 115 детский садиктан килдек. Кызыгыз белән таныштырсагыз иде. Язилә. Язиләгә ничә яшь? Язиләгә 6 яшь. Хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз, шәҗәрә бәйрәме шулкадәр күңелле бара. Менә мин дә балаларым белән килдем, Аллага шөкер. Бу бәйрәмне инде без көтеп алабыз. Бу икенче ел үткәрелә. Һәм әлбәттә, монда табигатьне дә, һава торышын да Аллаһ Тәгалә үзе бирде. Шуңа күрә бәйрәм белән барыгызны да. Бала чагалар тавышы бөтен дөньяны Давайте с ними поводим хоровод. Спускайтесь, спускайтесь. Друзья мои, встаем в этот круг. Давайте все вместе поводим хоровод. Выходите, выходите, у вас есть шанс сейчас посмотреть, как делают это другие. Получить мастер-класс.